Бу якташлык җәмгыяте 2022 ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда иң яхшысы. Ел сайын беренче урынга лаек булу сәбәпләрен хәбәрчебез Мөршидә Җихан ачыклады. Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советында 2022 ел йомгаклары буенча иң яхшы якташлык җәмгыятьләре бүләкләнде. Бу якташлык җәмгыяте төрле яктан беренче, аның оешуы да иң беренчеләр рәтендә, эшчәнлеге дә үрнәк алырлык. Безнең республикага рәхмәтебез зур, чөнки алар безгә ярдәм итеп киләләр. Менә ул бәйге оештыруда, аннан соң инде анда әзрәк матди приз булуы да, алар барысы да дәрт бирә, беренче урын аласы килә дигәндә, аның матди ягы да артык түгел, чөнки шул акчаны без районга юнәлтәбез. Әйтик, менә без былтыр шулай беренче урынны алдык, безгә президент 500 мең акча бирделәр. Без шуның 430 меңен хәрбиләргә җибәрдек, фронтка җибәрдек дип әйтик инде. Районыбызга бирдек, алар ярдәм күрсәтсеннәр. Шуңа безнең җәмгыятьнең тормышы ул бик тыгыз бәйләнгән район белән дә, республика белән дә. Якташлык җәмгыятьләре шул исәптән бу якташлык җәмгыяте дә үз төбәге үзенчәлекләрен исәпкә алып эшли, муниципаль җитәкчелек белән нәтиҗәле элемтә булдыра. Соңгы вакытта махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаилә әгъзаларына ярдәм күрсәтүне оештыру, гуманитар ярдәм җыю, авыр хәлләрдә калган якташлар белән эшләү буенча эшчәнлекләре зур әһәмияткә ия. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.